Исәнмесез, сез милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруын карыйсыз. Мин Эльвира Хөснетдинова, сезне сәламләргә бик шатмын. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә укытучы, тарихчы, дин белгече Хөсәен Фәйсханов. Хөсәен Фәйсхановны билгелешенә бәяләп бетергән юк әле безнең. Ул теге югары дәрәҗәле мәдрәсә төзү проектын эшләгән шәхес. Хөсәен Фәйсхановның булай төп эшләгән эшләре минемчә тарих буенча. Җаек шәһәрендә туган җырлар фестивале узды. Безне биттеләр, җырлаттылар да, утыра алмадык бит без. Шу хәтле тупырдап. Аллакаем, бик сагынып калдык инде үзебезнекен. Үзбәкстанның Фергана шәһәрендә Сабан туе гөрләде. Сабан туе бәйрәм белән тәбрикләйбез. Менә Фергана мәдәният татар үзәге беренче Үзбәкстанда бүген Сабан туйды үткәзде. Ул татарларны белемле итеп күрергә теләгән, шуның өчен бөтен гомерен биргән. Сүзебез Хөсәен Фәйсханов турында. Ул укытучы, тарихчы, дин белгече. Ислам диненең үсештә булуына омтыла, җәдитчелек тарафдары. Быелгы Шиһабеддин Мәрҗани укулары Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе Хөсәен Фәйсхановның 200 еллыгына багышланган иде. Ике мәгърифәтченең исемен бергә кую юкка түгел. Шиһабеддин Мәрҗани Хөсәен Фәйсхановның мөгаллиме, соңрак фикердәше, хезмәттәше дә була. Бүгенге шәхесләр сәхифәсендә Хөсәен Фәйсхановны искә алырбыз. Дин галиме, энциклопедист, ул үзен гади генә итеп Мулла Хөсәен дип әйтә торган була. Аның хыялы татарларны мәгърифәтле итү. Татарлар күп телләр белергә тиеш ди. Хөсәен Фәйсханов үзе полиглот, 23 телдә сөйләшкән. Аның кулъязмаларын өйрәнгәндә матур язу сәләтенә карап сокланалар. Бу кеше 23 тел белеп, Угуз теленнән, Чагатай теленнән, Чуваш теленнән, Мари теленнән, Османлы теленнән, араб, фарси, турки, башкалар искиткеч. Ул башына керми торган, ничек ушулай була? Син аларны укисың, аласың, укып та булмый. Хөсәен Фәйсханов шәм белән кулланып, элек вакытта утлар юк, башка шәмләр генә, шул шәм белән кулланып меңләгән битле китапларны күчереп язды һәм калдырган, ул саклана хәзерге вакытта Санкт-Петербург институтында. Хөсәен Фәйсханов Түбән Новгород өлкәсендәге Сафаҗәй авылында 1823 елда туган. Бу авыл 14 гасырдан ук мәгълүм. Аннан күп кенә имамнар, хәзрәтләр чыккан. Хөсәен Фәйсханов та мулла нәселеннән. Башта авылында, аннан Казанда, Казан артында урнашкан Бәрәскәдәге мәдрәсәдә, Опана, Иске Таш мәчетләрендә белем ала. Ә инде Шиһабеддин Мәрҗани Бухара, Самаркандтан кайткач, ул аның беренче шәкерте була. Шиһабеддин Мәрҗаниның иң күркәм кулъязмасы, аның шундый әсәре калган Вафиятул Аслаф. Вафиятул Аслафны караган вакытта нинди кешегә иң күп багышланган битләр. Иң күп багышланган битләр ул Хөсәен Фәйсхановка. Ягъни шул катле аны яратып, аны зур күреп, анарга карата шул күп хезмәтләр калдырган Шиһабеддин хәзрәтләре. Һәм дә Шиһабеддин хәзрәтләре Хөсәен Фәйсхановның нинди талантлы шундый кеше булганга күрә, аның шундый алим буларак әйтә, мин бу кешедән бик каты файдаландым. Шиһабеддин Мәрҗанидә укуын тәмамлагач, Хөсәен Фәйсханов Казан университетында шәрык факультетында белем ала. Аннан бүлек Санкт-Петербургка күчерелгәч, ул да шунда юл ала, дөньяви белемнәр үзләштерә. Шул ук вакытта яңа китаплар, әсәрләр, кулъязмалар белән Шиһабеддин Мәрҗанине дә таныштырып бара. Хөсәен Фәйсханов Петербургка күчкәч тә әле монда килгәләп йөри, алар очрашалар һәм хатлар да алышалар. Хөсәен Фәйсханов Мәрҗәнигә ярдәм итә, аның сорауы буенчадыр дип уйлыйм. Чит илләрдән китаплар кайтартырга, анда конкрет кызык гарәп чыганаклары булган китаплар искә алына теге хатларында. Ну, анда шушы фәнни эшләр буенча фикер алышулар да бар хатларда. Шуңа күрә теге очрашкан вакытта нәрсә сөйләшкәннәрен белмибез инде. Ә менә хатлар аркылы чамаларга була, алар төрле яктан караганнар бу мәсьәләләргә. Хөсәен Фәйсханов үзе дә мөгаллимлек итә. Ул Санкт-Петербург университетында көнчыгыш бүлегендә эшли. 4 фән — татар, төрек, гарәп теле һәм каллиграфия укыта. Хөсәен Фәйсханов татар теле буенча дәреслекләр дә язган кеше. 19 гасырда авылдан авыл баласы шундый карьера ясады. Мин уйлыйм, әгәр дә Хөсәен Фәйсханов 66 елда вафат булмаган булса иде, ягъни 43 яшендә үлде.
43 yaşında vafat buldu. Eğer de biraz gına 20 yıl tara торган bulsa, o Sankt-Peterburg'un birinci profesör bulurga mümkün. Çünkü Tatarlar arasında член археологического общества ул birinci buldu. Брагауз Эфрон деген энциклопедический словарь аның есеме кертілген. Hüseyin Feyzxanov'ның иң төп бурышы ислам заманға, ислам дүнияға ул тәңгәл килә торган дин икәнлеге. Ислам дине безне артка тарта торган дин түгел икәнлеген аңлаткан. Hüseyin Feyzxanov шикелле, Мәрҗәни шикелле, Каюм Насыйри шикелле, Баруди шикелле, Муса Жаруллах Биги шикелле, Риза Фахриддин шикелле фикер ияләренең мирасын безнең өйрәнүебез максат бүген. Без татарлар, biz musulmonlar g'ururlanırga tiyishli. Hüseyin Feyzxanov degende 200 yıllık negizinde bizge tağım mümkünlük var, anın tarihine aylanıp kaydı. Tarih degende Tatarlar, İslam, Uzi, alar varsa da bir-birisi bilen beylenip olga baralar. Россияда инде 2004 елдан башлап ел сайын Хусейн Фейзханов укулары уздырыла. Быелгы Шиһабетдин Мәрҗәни укулары Бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясы аңа багышланган иде. Казан Федераль университетында күргәзмәсе дә ачылды. Бүгенге күргәзмәдә кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегеннән 12 экспонат тәкъдим ителде. Шуларның иң мөһимнәреннән 3-се дип әйтик инде. Алар Хусейн Фейзхановның автографлары, 2 хезмәте аның Milli Мәгариф тарихына кагылган рисалә, русча трактат дип әйтәбез инде, һәм ислах мөдәррис хезмәтләре. Бу Хусейн Фейзханов тарафыннан эшләнгән проект, мәдрәсәләрне реформалау проекты булып тора. Ислах әл-Мөдәррис проектында Хусейн Фейзханов мөселман мәдрәсәләре киләчәктә нинди булырга тиеш икәнлеге турында сөйли. Шәкертләрнең дини генә түгел, дөньяви фәннәрне дә үзләштерүе зарур. Шул исәптән илдәге кануннарны да, медицинаны да өйрәтергә кирәк ди. Без хәзер әйтәбез, мәдрәсә проекты бу җәдитчеләр эше. Әмма ләкин проекты Фейзхановныкы булган. Без әйтәбез, әдәби тел бу Исмаил Хаспраланның эше. Әмма ләкин беренче адым һәм беренче дәреслекләрне Хусейн Фейзханов yazılgan. Hem işinci bir Tatar tarihi biz ayetimiz. Şihabettin Mərjani ul Tatar Herodotu. No emelekin birinci tarih eybirleri feni yaktan güçlü eybirler suveren Kazan Hanlığı turunda Hüseyin Feyzxanov yazgan. Tip işlegen işleri menimçe tarih boyunca. Pek zor işlegen işi Вильямин Зернов исемле урыс галиме белән бергә аңар шунлыкта ул эшләгән иде аны. Кырым ханлыгындагы бик зур документлар тупламасын бастырдылар. Ул хәзердә бик кыйммәтле чыганаклар Кырым ханлыгы тарихы буенча Хусейн Фейзханов башыннан ахырына кадәр шунда күчермәләр ясап тикшереп шуларны эшләгән шәхес. Булай менә соңгы вакытта чыккан басылып чыккан кулъязмаларын караган вакытта ул кыскача Казан ханлыгы тарихын язган. Кыскача Касым ханның тарихын язган һәм бер бик күләмле басуда бер әсәре бар. Гомумән Русия татарларының, мөселманнарының гомуми тарихын дәшәргә уйлаган. Кызганыч өлгерми кала. Аның югары мәдрәсә төзү турында да хыялы булган. Галимнәр фикеренчә, бу татар университеты булырга тиеш. Бу хакта Шиһабетдин Мәрҗәни белән фикер дә алышканнар. Аның хыялы булды безнең татарларыбыз просвещенный, мәгрифәткә берилгән төрле küp tillerini bilüçüler, onu bit yaza İngiliz dilini bilsinler, Немец dilini bilsinler, Rus dilinde bit hazırki vakitte biz Rus dilinde söyleşiriz. Hüseyin Feyzxanov vakitinde Rus dilini okutu, medreselerde okutu için, fikir için anarga Kazan imamları takfir kıldılar. Hüseyin Feyzxanov agar da dünyada bulgan bulsa da kirsince terdi Tatar tilini okutuk, Tatar tilinde söyleşik, Tatar tiline kübrek ahimiyetin birik. Min şulay dip uylayım. Анда авылда мәктәп, аның исеме белән бәйләнгән. Мәктәптә анда анарга бәйләнгән махсус булган музей, аның исеме белән Нижегород шәһәрендә, анда бар институт Хусейн Фейзханов исеме белән. Вот, ул институт бездә дополнительное профессиональное образование. Вот, анда альхамдулилля без укытачак без күп
Шундай курслар бара, бәйләнгән анарга, бәйләнгән гомумән ислам турында, тарихи мәсьәләләр турында. Фәйсхановның известный бер портреты бар. Шунда булса да аның түбәтәе бик матур итеп, йомшак түбәтәй башына кигән. Без аны үз ара авылларыбыз, Нижгар авылларыбыз арасында Фәйсхановка дип йөртәбез, яки Фәйсханов түбәтәе дип йөртәбез. Шуңа күрә хәзерге көндә без шундый бер заказ эшләдек, кемнәр түбәтәйләр эшлиләр. Без аны җәйкененә аның авылында каберенә яңа таш куйган вакытта, иншалла, ул түбәтәйләрне халыкка өләшеп, барыбыз да без Фәйсханов кебек булачак күренәбез иншалла. Ел буена безнең төрле шәһәрләрдә, төрле төбәкләрдә Хусейн Фәйсхановның исемендәге конференциялар, китаплар бастыру, документаль фильм әзерләү. Хусейн Фәйсхановның инесе дә белемле була, икътисад буенча хезмәтләре бар. Нәсел дәвамчылары да танылган дәүләт һәм сәясәт эшлеклеләре, моңа өстәп фән, мәдәният һәм мәгариф өлкәсендә хезмәт куялар. Шунысы игътибарга лаек. Хусейн Фәйсхановның фикерләре бүген дә актуаль. Әле аны өйрәнергә дә өйрәнергә кирәк. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. 7 май төне. 10 чакрым Ираклыктагы Рус авылыннан башланып киткән янгын җил секундына 30 метр тизлектә булу сәбәпле тиз арада йолдыз, ягъни эшкенне шылгап та ала. Бурдан кала, уттан калмый ди халык әйтеме. Хак, эшкен авылы халкы күз ачып йомганчы бер нәрсәсез кала. Данлыклы Курган өлкәсенең Шадринск районындагы эшкен йолдыз авылы ул bütün dünya татарларының ниндидер бер берләшү символына әверелде. Шунлыкта да беренче минутларда хәбәр таралганнан соң барлык татар дөньясы кубарылды, күтәрелде. Һәрберсе үзенчә кулыннан килгәнчә ярдәм итә. 8 май таңыннан башлап тәүлек эчендә 2 миллионга якын акча җыелган булса, бүгенге көндә инде ул 4 миллионнан ярым, 5 миллионга якын менә әлеге акчалата ярдәм. Дөньяның кайсы кытгайларыннан гына шалтыратмыйлар, нинди ярдәм итү кирәк. Бүгенге көндә инде әлбәттә анда азык-төлек, кием-салым мәсьәләсе тормый. Ул алар тәкъмин ителгән. Бүгенге көндә без хәзер Курган өлкәсе Шадринск авылының данлыклы эшкен авылын торгызу мәсьәләсе, төзекләндерү мәсьәләсе куела. Һәм бу ярдәмдә инде әлбәттә безнең иң беренче чиратта Татарстан һәм Татарстандагы иганәшеләр, Татарстандагы безнең татар эшмәкәрләре, Нияз әфәнде Гарипов, Кашык икмәк кабул итү оешмасы җитәкчесе шалтыратып 10 тонна ярма белән ярдәм итәргә дигән теләк бар, дигән теләген белдерде. Ильяс әфәнде Гыймадов җитәкчелегендәге булган безнең татар мөселман эшмәкәрләре тарафыннан оештырылган авылны торгызу, төзекләндерү өчен кирәкле булган төзелеш материаллары, төзелеш коралларын туплаган айрым йөк машинасын җибәрдек. Татарстанда урнашкан оешма тарафыннан, үзебезнең татар мөселман егетләре тарафыннан бу эштә һәм бу фаҗигада үзләренең ярдәм кулларын сузу, әлбәттә, ул бу дөньяның әле бернинди вазгыятенә карамастан менә шушы бердәмлек символы булып тора. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Җаек шәһәрендә туган җырлар фестивале узды. Безне биттеләр, җырлаттылар да, утыра алмадык бит без. Шу хәтле тупырдап. Аллакаем, бик сагынып калдык инде үзебезнекен. Үзбәкстанның Фергана шәһәрендә Сабан туе гөрләде. Сабан туе бәйрәм белән тәбрикләйбез. Менә Фергана мәдәният татар үзәге беренче Үзбәкстанда бүген Сабан туйды үткәзде. Казакъстандагы Җаек шәһәре татарлар өчен аерым әһәмияткә ия. Бу шәһәр Габдулла Тукайның рухи ватаны дип әйтергә дә була. Биредә ул белем ала, шигырьләр яза башлый. Шәһәр халкы бөек татар язучысы турында истәлекләрне кадерләп саклый. Шулай ук туган телне һәм үз халкының мәдәни мирасын саклау буенча зур эш алып баралар. Җаек шәһәрендә славян мәдәнияте һәм язуы көненә багышланган бәйрәм концерты узды. Анда бөек татар шагыйрь әсәрләренә дә көйләр яңгырады. Тулырак киләсе сюжетта.
Казакстан белән Татарстанны күп гасырлар дәвамында тыгыз тарихи һәм мәдәни мөнәсәбәтләр бәйли. Ике илнең галимнәре даими рәвештә уртак һәм халыкара фәнни конференцияләрдә катнашалар. Моннан тыш, Казакстанда Татарстан театрлары һәм сәнгать коллективлары гастрольләре уза, сабантуйлар оештырыла. Бүген дә мәдәни хезмәттәшлек кысаларында Казан дәүләт мәдәният институты вәкилләре Җаек шәһәренә килгәннәр. Беренче очрашу урыны Габдулла Тукай музее. Әлеге музей 2006 елның 12 декабрендә җирле Мутыйгия мәдрәсәсе укытучысы Мулла Мутугула Төхвәтуллин йортында ачылган. Укытучы мәдрәсә укучыларын Коръәнгә генә түгел, төгәл фәннәргә дә өйрәтү өчен парталар артына утырта. Логика, сүз белән шигырьләр төзү өйрәтә. Белемнәрнең иң киң колашын бирә. Иң яхшы шәкертләр арасында безнең татар шагыйре. Еллар үтү белән Тукайны Казакстанда бүген дә беләләр, яраталар һәм хөрмәт итәләр. Кемнән сорасаң, бездә алай без Тукайны белмибез дип әйткән кеше юктыр дип уйлыйм менә. Без үзебез исән сау пока, аннан балаларыбыз Тукайны хәтердән җибәрмәбез дип уйлыйм мин. Ул мәңгелек дип уйлыйм. Тукайның Җаектагы тормышындагы төп моментлар белән танышып, кунаклар Иске Уральск музеена күчтеләр. Биредә җирле рәссам, Казакстан рәссамнар берлеге әгъзасы Анатолий Рафиковның эшләре тәкъдим ителде. Аннары шагыйрь һәйкәленә чәчәкләр салынганнан соң Казаннан килгән делегация җирле татар үзәге активистлары белән очраштылар. Безнең татар үзәге, татар оешмасы. Осындай жақсы, игі этносаралық шаралар елімізде, өңірімізде өте берсін. Біздің өңіріміздегі халықтар мен ұлттардың достығы жасай берсін дегім келеді. Мәдәниятләр һәм халыкларның тыгыз үзара бәйләнеше һәр вакыт уртак чаралар үткәрүгә бик ачык китеп күрсәтелә. Бүгенге концертта Татарстан артистлары катнашында рус һәм казах, белорус, татар һәм башка көйләр яңгырады. Көчле һәм тыелгысыз алкышлар белән тамашачылар Казан дәүләт мәдәният институты педагогларының виртуоз уенын каршы алдылар. Үз чиратында Татарстан артистлары да шундый җылы очрашуны югары бәяләделәр. Мондагы тамашачы ул менә ничектер икенче, менә шундый ул энергетика бирә. Менә уйнау икенче прям менә бу залда. Кичә кысаларында татар композиторы Фарид Яруллин язган Шурале балеты да яңгырады. Бөек татар шагыйре Габдулла Тукайның Шулук исемле поэмасына нигезләнгән балет милли колорит һәм фольклор белән тулы дип ассызыклады оештыручылар. Поэма была написана именно здесь, в Уральске, в 1907 году. Конечно, это одно из самых известных произведений для детей, оно очень популярно, и наш татарский культурный центр, и мы в библиотеках города Уральск очень его популяризируем, потому что оно действительно очень замечательное, оно удивительное, и детям оно очень нравится. Нинди кунакларыбыз килде, баянчы дигән. Дирижер нинди. Уйныйлар. Безне биттеләр, җырлаттылар да, утыра алмадык бит без. Шу хәтле тупырдап. Аллакаем, бик сагынып калдык инде үзебезнекен. Татар мелодиялар, татар җырларын шу хәтле сагынып калдык. Искиткеч матур концерт. Йөрәгебезгә шу хәтле прям инде май булып калды, рәхәтләнеп калдык. Җаекка сәяхәттән алган искиткеч тәэсирләр белән тулы Эльвира Шарафетдинова шәһәр халкына һәм ватандашларыбызга татар халкының тарихи мәдәни мирасын саклаганнары өчен үз рәхмәтләрен белдерде. Уральск шәһәренә без беренче тапкыр килдек. Бу безнең өчен бик шат вакыйга һәм Уральск шәһәрендә бик күп татарлар да яши. Шулай ук монда Габдулла Тукайның музее да бар. Без бик шатбыз. Җаек шәһәрендә уздырылган бу әдәби-мәдәни һәм фәнни чаралар Габдулла Тукайның һәм әлбәттә бөтен татар халкының рухи мирасын яңаша өйрәнүгә, халыкара фәнни һәм мәдәни багланышларны үстерүгә лаеклы өлеш кертте дип уйлыйбыз. Әдиләт Хубатова, Татарлар, Җаек шәһәре, Казакстан.
Татар халкының милли бәйрәме Сабан туе чит илләрдән башланды. Үзбәкстан буенча ул беренче булып Фергана шәһәрендә узды. Җирле татар мәдәни үзәге әгъзалары төрле милли чаралар үткәреп, татар телен, мәдәниятен үстерүгә үз өлешләрен кертә. Үзбәкстанда Сабан туйлар сезонын ачу тантанасында безнең хәбәрчебез дә катнашып кайтты. Бәйрәмнең беренче өлеше күңелле концерт җирле театр сәхнәсендә узды. Бу көнне сәхнәдә татарча җырларның моңлылары да, дәртлеләре дә яңгырады. Башка милли үзәк артистлары да бу чарадан читтә калмады. Hurmatli millatdoshlar, sizni Sabantoy bayram bilan tabrikleymiz. Mana Fergana madaniyat tatar o'zagi birinchi O'zbekistonda bugun Sabantoyda o'tkazdi. Sabantoyda bek ko'p jamoalar, bek ansambllar, jırçılar qatnashdi. Qonaqlar өчен төп бүләк булып, Татарстан Республиканың артистлары Фердинанд Фәтхи һәм Гөлшат Имамиеваның чыгышлары булды. Бүген менә Ферганада бик матур Сабантой үтте. Безнең татар халкы да, үзбәкләр дә, башка халыклар да бик матур бәйрәм иттеләр. Дус, тату яшиләр, Аллага шөкер. Бар да бәйрәм настроениесе булды бөтен кешеләрдә дә күңелле. Үзбәкстанда без инде беренче тапкыр түгел, әлбәттә, һәм бик сөенәм. Менә аларны безгә дәшкәнне, biz аларны дәшкәндә шулай итеп матур итеп дусларча яшәгәнебезне. Әлбәттә, үзбезгән халкы, үзбезнең татарларга, татарлар шушы милләт булып яшиләр, матур итеп Үзбәкстанда үзегез беләсез бит инде һәрберсенә хакимиятебезгә дә, җитәкчеләребезгә дә, дусларыбызга да, туганнарыбызга да, һәрбер кешегә йортларына бәрәкәт, иминлек, шатлыкта, сөенеп яшәргә насыйп итсен. Газиз татар җырларын ишеткәч, кайбер тамашачылар урыннарында артык утырып тора алмыйча, биргә укшыттылар. Бүген безнең бик шатлык көнебез. Бу көнне бер ел көттек. Бу көндә барча вилаятыбызның районлардан килгән һәммә кунакларны без кызгын көтеп алдык. Hammasi номерлар белән килеп безне шат иттеләр. Минем күңелем бик xursand булды. Бу көннәр һич онытылмас. Бик матур, безгә матур байрам булды. Һәммәсенә әзерләгәннәргә рәхмәт. Килгәннәргә дә рәхмәт. Яңа елларга шулай килергә насип булсын, сау исән булык, һәммәбез йортыбыз тынч булсын. Яш көннәрдә һәммәбезгә очрашкан насип итсен. Күбрәк булсын шундый центрлар. Бездә менә Анжиранда юк шундый центр. Без хотели бы, чтобы такой центр был у нас. Мы с удовольствием килдек, с удовольствием китап залла бирсә, теге елларга килергә насип итсен. Барча кардашларга бик зур салам итәбез. Казанда күп карындашларыбыз күп. Сезләр дә килегез. Безне Сабантуйлар безгә сау булыгыз, исән булыгыз. Бәйрәмнең дәвамы театр мәйданында узды. Биредә шулай ук балаларга махсус уеннар да оештырылган иде. Сәрвин Әскәримова, Татарлар, Үзбәкстан, Фергана шәһәре. Тапшыруыбызны Фәннур Сафинның шигыреннән өзек белән төгәллибез. Кырларыңнан җыям моңнарымны, бердән-берем туган төбәгем. Китсәм дә мин үзем юракларга, синдә кала минем йөрәгем. Кайларда гына яшәсәк тә, бергә булыйк милләттәшләребез. Без исә сезнең тарихи ватаныгыз белән бәйләүче күпердер. Исән сау булыгыз.